достаточно суровый. Эшмәкәрләр белән очрашу алдыннан Рөстәм Миңнеханов Кама индустриаль паркындагы күргәзмәне карады. Монда республика технопаркларында җитештерелүче сәнәгать товарлары да, үз мәшгульләр теккән кием салымда бар. Алар белән танышкач, Рөстәм Миңнеханов залга үтә. Көтелгән сөйләшү башлана. Хәерле көн исәмез, хөрмәтле коллегалар. Мы переживаем непростые времена. Значит, пандемия, она никуда не ушла. Прошлый год был он вообще очень критичный. В этом году тоже мы вынуждены принимать те или иные решения, но в любом случае каждое принятое решение мы всегда стараемся исходить из того, чтобы меньше навредить для бизнеса, хотя, наверное, бесследно это не проходит, не происходит. Пандемия бизнеска шактый зыян салды. Машина төзелеше кластеры вәкилләре кислород җитми дип зарлана. Хастаханәләр өчен медицина кислороды күпләп җитештерелү сәбәпле сәнәгать кислородына кытлык. Шуңа предприятиеләр тиешенчә эшли алмый. Нәтиҗәдә яршалыда гына әлеге тармакның кереме 30%-ка кимегән. Ил хөкүмәте 1 ноябрьдән кайбер төбәкләргә медицина кислороды җитештерүгә җиһаз сатып алу өчен субсидия бирде. Бу сәнәгать кислородын җитештерү мөмкинлеген дә арттыра. Тик мондый ярдәм алучы төбәкләр арасында Татарстан юк ди машина төзелеше кластеры җитәкчесе. Может, еще вечно будет продолжаться. Бүген безнең предприятиеләр эшли алмагач, үз хезмәткәрләрен ялга җибәргә мәҗбүрләр. Бу проблеманы хәл итүдә безгә ярдәм кирәк. Сәламәтлек саклау тармагы белгечләре аңлатканча, мондый ярдәм даими дефицитлы төбәкләргә генә каралган. Президент сәнәгать һәм сәүдә министрыннан эшмәкәрләр өчен кислород җитештерү мөмкинлеген арттыруны сорады. Все варианты надо рассмотреть, но для технических нужд мы должны иметь некий запас, чтобы эти технологические процессы не останавливались. Бизнеска тиешле матди ярдәм турында тулы мәгълүмат алу өчен махсус электрон сервис кирәк ди эшмәкәрләр. Минем субсидияләр порталы бар, тик әлегә анда барлык хезмәтләр дә юк. Икътисад министрлыгы вәкиле базаны тулыландырабыз дип ышандырды. Эшмәкәрләр пандемиядан зыян күргән предприятиеләр өчен микрозайм бирү вакытын 2 елдан 3 елга кадәр озайтырга дигән тәкъдим дә җиткерә. Президент аларны хуплый. Дәүләт думасы депутатлары белән федераль үзәккә мөрәҗәгать итәргә кирәк ди. Менять правила игры это не очень красиво. И вот в это время не на 2 года, наоборот, может быть, на 4 года, наоборот, на 5. Да. Ну, надеюсь, еще лучше. Вообще вопрос очень правильный. Шүп мәсьәләсе дә эшмәкәрләрнең үзәгенә үткән. Чөнки аның күләменә карап түгел, норматив буенча түләргә туры килә. Бу шактый зур сумма, күтәрә алмаслык ди балалар өчен йөзү үзәге директоры Вероника Красильникова. Фактически его у нас никто не вывозил. Бер ара безнең шүпне түгүче дә булмады. Шулай да квитанциядәге сумма кимемәде. Эшмәкәрләргә кимрәк тариф буенча түләү мөмкинлеге булсын иде. Президент Гринта төбәк операторыннан бу мәсьәләгә ачыклык кертүне сорый. Ул федераль һәм республика кануннарына таянып эшлибез. Аларда норматив буенча түләү каралган ди. Рөстәм Миңнеханов дәүләт советы депутатларына кануннарга үзгәреш кертү тәкъдиме белән чыкты. Вместе соберите представителей малого бизнеса, значит, региональных операторов, Минстрой, обсудите, вот, что нужно сделать. Үз мәшгульләр арта. Аларның саны республикада 164 меңгә җиткән. Тукай районының ризык пешерү осталары Кама зонасында да Казанның агросәнәгать паркындагы кебек түләүсез аш-су мәйданчыгы булдыруны сорады. Президент бу бурычны Ярчаллы мэрына йөкли. Есть у нас такие площадки. Вот у нас агропромпарк хорошо вписался в эту задачу. Идею мы рассмотрим вот с коллегой. Мондый очрашуларда күп кенә проблемалар шунда ук чишелешен таба. Июнь айында узган сөйләшүдә эшмәкәрләр маркетплейска керә алу өчен махсус укытуны сораган иде. Бу юнәлештә инде 2 еллык республика программасы кабул ителгән. Фәрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.